Vadulina bizning bugungi chiqarilishda. Tataristonda byudjet ақшаларының ko'pchiligi sotsial ilkaga jiberilgan, parlamentariyalar o'zgan yilda Qozonning o'talishini rasladi. Bu yil teatr Savan to'yi Minzalar rayonida o'zdi. Qaysi teatr Savan to'yi yilalarini yaxshiroq bile ham kim jinguvchi ismini loyiq bo'ldi? Гадәттән тыш хәлләрдә уяулык күрсәтәләр. Бүген Россиядә кинолог көне билгеләп үтелә. Татарстан президенті Рүстәм Минниханов хөкүмәт йортында Төркия бизнес делегациясын кабул итте. Республикага Төркия сәнәгать министрлыгы шулай ук Гипким сәнәгать зонасы җитәкчелеге килде. Рүстәм Минниханов Мәскәү белән Анкара арасында стратегик хезмәттәшлекнең үсә баруын искәртте. Татарстан белән Төркия арасында товар әйләнеше 2021 елда 560 миллион доллардан артып киткән. Президент Төркия инвесторларына ышаныч күрсәткән өчен рәхмәт белдерде. Татарстан территориясендәге барлык заводларның уңышлы эшләвен билгеләп үтте. Төркия компанияләре республикага 2,5 миллиард доллар инвестиция керткән. Делегация Алабуга махсус икътисади зонасы КАМАЗ заводы эшчәнлеге белән дә таныша. Былтыр Татарстанда бюджет акчаларының 60%-тан артыгы социаль өлкәгә җибәрелгән. Дәүләт советы утырышында парламентарийлар узган елда республика казнасының үтәлешен раслады. Парламент хәбәрләре белән Алия Галиуллина таныштыра. Сәнәгать предприятиеләренең һәм тулайым икътисадның эше республика казнасын шактый тулыландырырга мөмкинлек бирде. Соңгы елларда табышка салымның күп булуы билгеләп үтелде. Бу безнең компаниялар эшенең нәтиҗәлелеге турында сөйли. Нәтиҗәдә юл төзелешенә, транспортны, мәктәпләрне, балалар бакчаларын һәм поликлиникаларны капиталь ремонтлауга шактый гына өстәмә акча тотылган. Социаль өлкәгә җыелган акчаларның 60%-нан артыгы җибәрелгән. Республика президенты программалары да гамәлдә. Кассовые расходы по консолидированному бюджету Республики Татарстан за 2021 год составили 398,1, по бюджету Республики 343,6 миллиардов рублей. Произведенные расходы были направлены на реализацию задач, поставленных в послании президента Республики Татарстан Государственному Совету. Кадрлар үзгәрешләре дә сәнәгать һәм финанслар белән бәйле. Татарстан президенты парламентка Олег Коробченко кандидатурасын вице-премьер, сәнәгать һәм сәүдә министрлыгы башлыгы вазифасына килештерү өчен кертте. Парламентарийлар Рөстәм Миннихановның тәкъдимен бер тавыштан хуплады. Будем выполнять все ваши наказы, все ваши задания и будем верой служить нашей республике, нашей стране. Спасибо большое за доверие, оказанное мне. Спасибо. Спасибо большое. Парламентарийлар территориаль мәсьәләләрне дә хәл итте. Алар Татарстан һәм Башкортстан һәм Чувашия чикләренең урнашу урнына кагылды. Сүз чик буе линияларын, картографик тасвирламаларны һәм үзенчәлекле анклавларны аныклау турында бара. Профильле министрлык күрше төбәкләрдән килгән коллегалар белән зур эш алып барды. Парламент тарафыннан кабул ителгән килешүләр, җентекле сөйләшүләр һәм килешүләрнең финалы. Хотел бы поблагодарить за хорошую работу наших коллег министерства, поблагодарить наших коллег из Башкирии, Чувашии. Мы нашли понимание. Это тоже десятилетиями идет история, как она. Длительно. Просто нам надо эту тему до конца добить. Халык ышанычлылары хисап палатасы хисабын тыңлады. Җирләрнең уңдырышлылыгы, бакчачылык һәм автомобиль юллары турында гамәлдәге республика законнарына төзәтмәләр кертте. Дәүләт советы Дәүләт думасына наркотиклар ясаган, сатып алган һәм саткан өчен җәзаны катгыйландыру инициативасы белән чыкты. Татмедиа агентлыгы ярты елга бер тапкыр матбугатка язылырга булыш хәйрия акциясын уздыра. Депутатлар республиканың социаль учреждениялары өчен газета-журналларга языла. Фәрит Мөхәммәтшин Баулы картлар һәм инвалидлар интернат йортына берничә басмага язылды. В этом году в перерыве, видите, так организованно депутаты подписываются на газеты, журналы республиканские и подписывают закрепленные дома престарелых, детские дома, значит, семей, которым нужна эта периодика, но таких возможностей нет. Я считаю, что это нужно не только для распространения печати и увеличения тиража наших газет и журналов, но
самое главное нашим людям, которые внимательно будут знакомиться с жизнью республики через эту периодику на русском и татарском языке. Бір кімді бір нәрсәдә онытылмады. Парламентарийларга Бөек Ватан сугышы елларында балалар һәм яшьләрне хезмәт батырлыгы турында китап тәкъдим ителде. Хәтер һәм кайгы көне алдыннан Татарстан Яңа гасыр депутатлар төркеме тарафыннан тормышка ашырылган зур проект яшьләрнең тылда җиңүне якынайту өчен батырлыгын искә төшерүгә юнәлдерелгән. Труженики тыла, дети, женщины отдавали себя полностью, страдали, испытывали холод и голод, но тем не менее ковали эту победу, которая нам досталась очень дорогой ценой. И молодое поколение, я считаю, должно ценить в душе, через сердце пропустить эти сложные годы. И тем самым, вспоминая об этом, говоря об этом, мы воспитываем их истинными патриотами. Парламентарийлар җәйге каникулларга кадәр июльнең беренче яртысында пленар утырышка җыенырга ниятли. Быел Россия халыкларының мәдәни мирасы елы дип игълан ителде. Программада 40-тан артык акция, федераль масштабтагы чаралар каралган. Парламентарийларның тематик елга ничек әзерләнүләре турында Думаның милләтләр эшләре буенча комитеты рәисенең беренче урынбасары Илдар Гыйметдинов сөйләде. Әңгәмәдә балалар ялы темасы да кузгатылды. Илебез халыкларының мәдәни мирасының иң якты мисалларының берсе татар халкының яраткан бәйрәме Сабан туй. Дәүләт советы депутатлары республика районнарында, Россия төбәкләрендә Сабан туй бәйрәмендә катнашты. Шимбә көнне Чаллы Сабан туенда парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин булды. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Бүген Россиядә кинолог көне билгеләп үтелә. Безнең иҗат төркеме гадәттән тыш хәлләр министрлыгының иң яхшы коткаручысы кинологы белән очрашты. Бу һөнәр ияләренә нинди сыйфатлар хас, алар нинди бурычларны үти? Киләсе репортаж шулар хакында. Бәләгә очраган кешене коткарып калырга кирәк. Бу өрү шуңа ишарә. Шартлы рәвештә берәү бетон булгасында калган. Кинологлар мондай күнегүләрне көн сайын үткәрә. Этләр һәр чак әзерлектә булырга, уяулыкларын югалтмаска тиеш. Гретта кушаматлы эт куелган бурычны тиз арада үти. Кинолог максатына ирешә. У вас все в порядке? Святослав Яковлев 7 ел элек гадәттән тыш хәлләр министрлыгы системасына күчкәч, коткаручы булып эшли башлый. Святослав 4 аяклы дустын кечкенәдән өйрәтә, уртак телне тиз табалар. Эт белән дуслык тиздән һөнәри эшчәнлеккә алып керә. Хайваннар белән эшләргә хыялланган коткаручы техник югары уку йортына укырга кергәч, эт аерылгысыз дустына әйләнә. Мы вместе молодыми зелеными пришли на службу, вместе совершали какие-то ошибки. Безнең барысы да уртак булды. Бергә ялгыштык, хаталарны да бергә төзәттек. Бер-беребезне тиз аңлыйбыз. Эш нәтиҗәләреннән канәгать. Мин бу эшне сайлавыма һич тә үкенмим. Яратып эшлим. Кирәкле, кызыклы эш. Аерылгысыз дуслар Россиянең иң яхшы коткаручылары. Гадәттән тыш 300-дән артык очракта кешеләрне коткарып калганнар. Татарстан кинологлары ярдәме кирәк булган иң зур аварияләрнең берсе Ижевскида күп катлы торак йортта көнкүреш газы шартлап, йортның җимерелүе була. Каждый выезд, он чем-то примечателен. Но в своей череде, друг за другом, они сливаются в одно слово «работа». И когда ты выезжаешь... Һәр чара үзенчәлекле. Кешеләргә ярдәм кирәк булганда, кыйнлыклар турында уйлар башка да керми. Бу өчен барлык. Күнегүләрдә без моңанлыклы әзерлек үтәбез. Сынауда авыр булса, чынлыкта коткару чараларын уздырганда җиңелрәк. Шуңа күнегүләр гел катлаулы шартларда үтә. Безнең белән сөйләшкәч, коткаручылар кабат мәҗбүри эшкә, күнегүләргә тотынды. Иң катлаулы хәлләргә һәрчак әзер булып торырга кирәк бит. 5. Да, молодец. Фарис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Торак коммуналь хезмәтләр өчен тарифлар индексацияләнә. 1 июльдән Татарстанда коммуналь хезмәтләрнең бәясе үзгәрә. Бәяләр арту су белән тәэмин итүгә, су бүлегә, газга, кайбер башка хезмәтләргә кагыла. Теманың дәвамы киләсе язмада. Август айында торак коммуналь хезмәтләргә түләүләрдә үзгәрешләр көтелә. Казанда яшәүчеләр тарифларның артуын июльдә үк сизәчәк. Индексация башкалада 13, республикадагы 57 муниципаль берәмлек өчен 9,2%-ка тигез.
Это две составляющие. Это объемная составляющая и тарифная составляющая. За тарифную составляющую отвечает Госкомитет как орган. Тарифның бер өлеше хезмәт күрсәтүләрдән файдалану күләменнән чыгып, икенчесе норматив буенча исәпләнә. Төзелеш министрлыгында узган түгәрәк өстәлдә дә тарифлар буенча фикер алыштылар. Июль айыннан соң Татарстан тарифлар буенча Идел буе төбәкләре арасында уртадагы зонада була. Мы среди городов-миллионников находимся на 14 месте. Без тарифлар күләме буенча миллион һәм аннан да күбрәк кеше яшәгән шәһәрләр арасында 14нче урында торабыз. Бу башка төбәкләр белән чагыштырганда күпкә тотрыклы дип санала. Яңа тарифлар буенча суның 1 кубометры 2 сум 50 тиен тора. Су бүлүгә 28 сум тотыла. Арифметика шундый. Әйтик, 6 кубометр су кулланганда кеше 14 сумга күбрәк түли дип аңлаттылар водоканал вәкилләре. Су, канализация һәм җылылыкка тарифларны һәр муниципаль берәмлектә хезмәт күрсәтүчеләр көйли. Газ, электр энергиясе тарифлары бөтен республика өчен бердәм. Барлык төр коммуналь хезмәтләрнең яңа бәяләрен тарифлар буенча дәүләт комитеты сайтында белергә мөмкин. Аз керемле кешеләргә социаль ярдәм күрсәтү дәвам итә. Фанис Мөхәммәтов, Александр Шмагин, Татарстан яңалыклары. Татарстанда сәламәтлек саклау илкүләм проектын гамәлгә ашыру өчен 4 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелә. Беренче чиратта бу акчалар беренче звено эшенә тотыла. Шулай итеп, Питрәч, Леногорский районнарында амбулаториялар, Казанда, Яшелүзән районында поликлиникалар, Әлмәт районында гомуми практика табиб-педиатр үзәге, шулай ук 29 фельдшер-акушерлык пункты төзү планлаштырыла. Планга техниканы шактый яңартуда кертелгән, ашыгыч ярдәм күрсәтү өчен автомобильләр һәм җиһазлар сатып алырга җыйналар. Моннан тыш, әлеге акчаларның бер өлеше гамәлдәге медицина оешмаларын ремонтлауга тотыла. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. 7 чакрым арада 150 капчык чүп-чар Әлмәт шәһәре укучылары җирле экология департаменты хезмәткәрләре белән бергәләп, Зәй елгасы буйлап Тихоновкадан Урсалага кадәр көймәдә йөзеп, шул кадәр чүп-чар җыйганнар. Активистлар елгада йөзү сезонын май бәйрәмнәрендә үк ачкан. Бу юлы 2 дистәгә якын укучы яңа катамараннарда йөзәргә чыкты. Культурно отдыхали прям. Кемгә ял, кемгә эш. Әлмәт экологлары укучыларның каникуллары башланганчы ук елга ярын җыештыруга керешә. Беренче капчыкны чүп-чар белән 5 минут эчендә тутыралар. Көймәләрдә җыештыру сезонын экологлар биек җиңү көне алдыннан ача. Ул чакта көймәләр дә аз була. Өмәдә экология департаменты хезмәткәрләре катнаша. Соединяются они таким образом и крепятся болтами. Но если болта нет, то всегда можно применить скотч. А это безопасно? Конечно. Что здесь может быть безопаснее скотча? Өмәләрдә алыштыргысыз катнашучыларның берсе Илья Ярославлев. Ул Олимп клубын җитәкли. Эксперт буларак, яңа йөзү техникасының җиңелрәк, ныграк булуын әйтә. Аларны җыю да җиңелрәк, бик уңайлы. Илья җәяүле яки көймәдәге өмәләрне бер дәрәҗәдә бәяли. Һәрберсенең үз романтикасы бар, ди. Өстәвенә эколог дуслары кызыклы маршрутлар әзерләгән. Очень замусоренный. Мусора хватит на всех. Елга ярлары бик шүпләнгән. Чүп-чар җыю бөтен кешегә җитә. Безнең юлда 2 нефть объекты бар. Димәк, чүп күп. 4 яңа көймә, коткару жилетлары, шлемнар. Булар барысы да нефтьчеләр грантына сатып алынган. Куркынычсызлык таләпләре төгәл үтәлә. Өстәвенә акциягә иң өлкән мәктәп укучылары җәлеп ителми. Яр буе зоналары тагын да чистарак булсын өчен тырышалар. Быел 5 миллион грант акчасы экологик сәяхәтчеләрнең тукталышларын селкәндерүгә тотыла. Организовывать еще места отдыха, кемпинги. Они будут каждые 3-4 километра. Ял итү урыннарын әзерлибез. Алар һәр 3-4 чакрым сайын булачак. Өсте ябулы урыннарда чәй кайнатырга, ял итеп алырга мөмкин, утын әзерлибез. Шунда тукталышларның беренчесе инде 1 айдан барлыкка кирергә тиеш. Ә укучыларга 3-4 сәгать вакыт җирмичә үтеп китсен өчен ныгыррак кирәк. Башта бөтен команда коткару жилетларын кия. Куркынычсызлык техникасы буенча инструктаж тыңлый. Это называется расческа. Когда нас заносит вот в такое дерево, Марат, разреши? Мы облокачиваемся не назад, чтобы нам всеми детками по лицу прошлось, а наклоняемся вперед.
Yüzü техникасы суга төшерелгән. Беренче команда сәфәргә кузгала. 4 кимәгә 23 кеше бүленгән. Шуларның 19-ы мәктәп укучылары. Үзләре белән су запасы, чүп капчыклары бар. Беренче чүп шарына инде 100 метр баргач ук табып алалар. Экологлар үз ярдәмчеләрен маршрут дәвамында зата бара. Хәзер махсус техниканы көтәргә кирәкми. Машиналарга үз бушаткычлар тагылган. Акциянең нәтиҗәсе 7 чакрым узылган юл һәм 150 капчык чүп шар. Фанис Мөхәммәтов, Тимур Туманов, Татарстан яңалыклары, Әлмәт районы. Рәсем сәнгате аша ныгыган дуслык күпере. Иван Яковлев исемендәге Чуваш дәүләт педагогика университетының төп бинасында Татарстан Республикасы рәссамнар берлегенең пленер эшләре күргәзмәсе узды. Вернисажда натюрморт, шәһәр һәм авыл пейзажы жанрында иҗат ителгән эшләр тәкъдим ителде. Республикара иҗади дуслык тулырында тулырак хәбәрчебез Мөршидә Җиһан сөйли. Күргәзмәнең университет залында оештырылуы очраклы түгел. Сәнгать график юнәлештә укыткан соңрак сәнгать һәм музыкаль белем бирү факультетына әверелгән Яковлев университетын Татарстан Республикасының күп кенә танылган рәссамнары тамамлаган. Алар арасында Анатолий Крылов, Эльфира Нигъматуллина һәм башка танылган рәссам осталары бар. Чараны оештыручы Чуваш Республикасының халык рәссамы Анатолий Данилов фикеренчә, күргәзмә аша милләтләр ара дуслык күпере ныгый. Дөньяны матурлык белән бергә дуслык Мы с Союзом художников Республики Татарстан дружим уже давно. Татарстан рәссамнары берлеге белән дуслыгыбыз бик күптәннән килә. Быел аеруча истәлекле булды. Хезмәттәшлекне юридик яктан да килешү төзеп беркетеп куйдык. Чувашстан һәм Татарстан рәссамнары ел сайын диярлек уртак күргәзмәләр оештыра. Казанда да еш була. Әлеге күргәзмәдә барысы 50 картина. Аларның күбесе Чистай шәһәрендә узган пленер вакытында ясалган. Моннан тыш рәссамнар берлеге үзара остаханәләр, аерым рәссамнар белән очрашу кичәләре дә үткәрә. Алар өчен иң әһәмиятлесе күргәзмә. Бирегә куелган картиналарны Чуваш Республикасы Милли китапханәсенең Көмеш гасыр галереясында күрергә мөмкин. Милли китапхана галереясында Идел буе Болгары халыклары тарафынан ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңайнан оештырылган төбәк ара күргәзмә ачылды. Тантаналы чарада Татарстан һәм Чувашстанның рәссамнар берлеге рәисләре, рәссамнар һәм Чувашия татарларының милли мәдәни автономиясе рәисе Хайдар Сафиуллин катнашты. Вакытлар аша дип аталган төбәк ара күргәзмә 26 июньгә кадәр дәвам итә. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин махсус Татарстан яңалыклары өчен Чебоксар шәһәреннән. Әкият Курчак театры Ганс Христиан Андерсенның «Русалочка» әкияты буенча куелган премьераны тәкъдим итте. Спектакль Кече ватан мәдәнияты проекты катнашында Бердәм Россия партиясе ярдәме белән тормышка ашырылды. Безнең барыбызга да балачактан ук билгеле булган гүзәл «Русалочка» турындагы тарихның иҗат төркеме Санкт-Петербург шәһәреннән. Режиссера Светлана Озерская, хореограф Светлана Вакуленко, композитор Ксения Федорова, анимация режиссера Ева Дегтярева, ут куючы рәссам Анастасия Кузнецова, әмнә премьераның рәссамы Екатерина Спиридонова Казаннан. Зимняя русалка, которая выплывает зимой, видит удивительное море фиолетового цвета. Мин кышкы русалканы уйныйм. Ул давылга, яшенле яңгырга соклана. Көймәләр бата башлый. Ул буларның барысында күзәтә, аңа барысы да ошый, күңелле. Морякларга һәм кешеләргә әлбәттә авыр. Алар барысы да төпкә бата башлый. Һәм монда су асты дөньясының, уйлап чыгарылган дөньяның төп конфликты башлана. Балалар өчен без моны әкият итеп күрсәтәбез. Спектакль рухи яктан көчле, бала кабул итү өчен гади генә түгел. Курчак театрларының иҗади лабораториясе узды. Анда без нәкъ менә шул материал белән эшләдек. Бик күп пластик алымнар булды. Режиссер белән эшләү бик кызыклы, төрле яктан профессиональлекне арттыра торган иде. Минзәләнең Урман чишмәсе янындагы мәйданда 14-нче республика күләм театраль сабан түйгерләп узды. Тулырак Динә Нәҗметдинова сюжетында.
Театраль Сабантуй 2005 елдан бирле уздырыла. Бәйрәмне Фәнис Ноэль улы Мөсәгыйтов җитәкчелегендәге Кәрим Тинчурин театры инициативасы белән уздыралар. Беренче Сабантуй Бөектау районы Әлдермеш авылында уза. Артистлар Сабантуенда ел сайын 3000-нән артык мәдәният һәм сәнгать коллективлары вәкилләре катнаша. Чараның төп максаты татар халкының милли мәдәниятен саклау һәм театр сәнгатен үстерү. Bütün театрлар сүйініп келелер. Біз теге бір-бірімізді туғанларымызды күткен кебек күтіп алабыз. Теге ауыл жері театры болғанға мекен біздің артистларымыз күчлі. Шуңа күрә һәр бер уенда бик тырышып күрәшеп катнашалар. Бүген безнең бер яңалык ясыйбыз бу театрлар Сабантуенда. Менә барган вакытта су уңкылда карарсыз күрәсез әле. Капчык сугышын ясыйбыз су өстендә. Һәм кауыш баганадан да йөрүне су өстендә ясыйбыз. Бик җәмле булыр дип өмет итәбез инде. Бәйрәм театраль дип аталса да, Сабантуйның бөтен уеннары, милли көрәш, гер күтәрү, копчыкта сикерү, чүлмәк вату, копчык сугышы һәм башкалар үткәрелде. Сабантуйның иң төп спорт уены да башланып китте, ул да булса көрәш. Беләкчәктән көрәшәм. Соперниклар ешем напта. Не көчлеләр, мин уйлавым өчен ки, беләм инде мин күптән Камал театристы. Ханың бе бар авыр көрәшергә, ул да батыр булган кеше бит инде, ул да. Шуңа барыбер мен аларга рәхмәт инде бик зур. Батыр булырга ниятегез бармы? Батыр булырга ниятем бар инде, но кеше булмаса бездә нәрсә дип әйтәм инде. Күз күрер, самое главное. Безнең якка борылса, фортуна дип әйтерсең. Шулай Алла берсә булыр. Театраль Сабантуйда 13-тан артык ярыш үткәрелде. Быел ярышлар исемлегенә волейбол уены өстәлә. Сабантуй уеннар белән дәвам итә. Хәзерге вакытта Тинчурин театры Әлмәт театрына каршы волейбол уены уйный. Сейчас. Сюда. Шундай дәртләнеп монда кул чабалар. Кем өчен җан атасыз сез? Тинчурин театры өчен. Сез үзегез дә Тинчурин театрында эшлисезме? Мин Тинчурин театрында. Безнең өчен. Артист оркестрда эшлим, баянчы, гырмычы. Бәйрәмгә мөхтәрәм кунаклар, җырчылар да чакырылган иде. Театр Сабантуйны шулай җыйдылар, что бөтен кеше ярыша, бөтен театр ярыша үзара. Анда машинасы бу театрга, тәкәсе батырга. Без менә мотор итеп табында ашадык ичте, Аллага шөкер. Хәзер җегетләребез өчен кемнәр ярышта катнаша, шулар өчен жан атырган. Үзегез катнашмыйсыз? Мин заманында катнаштым, хәзер 20 узгач катнашыпты. Менә 14нче тапкыр үткәрелеп, сез җиңгәнегез булдымы Камал театры? Мин үзем җиңгәнем булды. Камал театрында җиңгәне булды. Безнең машинаны да 2-3 артистыбыз алдылар, шулай итеп безнең гомумән без булай ярышта яхшы катнашабыз. Мин үзем канат тартуда катнашып, шурповер тоткан идем. Хәзер дә эшли, Аллага шөкер. Әллә качан инде ул беренче вакытларда. Хәзер 70-тән узгач аны ул җирләргә. Ай, давай дип кычкырып кына торасыз. Яшьләр, хәзер яшьләр. Шуңа күрә исәнлек, саулык булсын. Рәхмәт төшерүегез өчен. Мин бөтен кешегә рәхмәт әйтәм. Ул Сабантуйны бит нәрсә диләр? Менә без бөтен коллектив, бөтен театр коллективы менә республикадагы бөтен театр коллективы үзара очраша, сөйләшә, аралаша. Тегене күрдең, моны күрдең. Ничек анда кайсыгыз нинди спектакль чыгара, кайсы нинди лауреат булган, кая нинди премия тотканнар. Бөтенесе сөйләшәбез. Ул бит Сабантуй бер күрешү, танышу, аралашу өчен оештырыла. Шуңа күрә спектакль булганда син бит бер кая бара алмыйсың. Үзеңнең эшең, премьер чыкканда анда да бара алмыйсың, монда да бар. Бүген монда без бөтенесе менә сөйләшәбез, аралашабыз. Бу шундый Сабантуй шулай булырга тиеш. What's
Жеңүчеләргә истәлекле бүләкләр дә тапшырылды. Сабан туйның батыры Габдулла Кариев театры артистына Камалов Мусага тәкә бирелде. Башка еллардан аермалы буларак, быел төп бүләк Сабан туй батырына түгел, а театрга бирелде. Автомобиль иясе Кәрим Тинчурин исемендәге театр. Динә Нәҗметдинова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфиребезне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.